Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Без Тукайлы халык. Бүген Татарстанда халкыбызның сөйекле шагыйре Габдулла Тукайны искә алу чаралары уза. Буалар булдыралар. Район мәгариф өлкәсендә эшләүче укытучылар һәм тәрбиячеләр зур җиңүләр яулады. Картаямыни соң йөрәк. Балкыш фестивалендә катнашучылар саны елдан-ел ишәя. Апрель айының уртасына да жеттік. Бу атнада синоптиклар җәйге җылылык көтелми дип фаразлый. Бүген 15 апрельдә көндез яңгыр, җил көньяк көнчыгыштан урыны белән секундына 20 метр тизлектә. Көндез һава температурасы 12 градус җылы, иртәгә 11, чәршәмбе көнне 13 градуска кадәр җылыта. Алга таба бераз суыта, уртача 8 градуска кадәр. Шул ук вакытта атна буе яңгырлар булыр дип фаразлана. Кул чатырларыгызны алырга онытмагыз. Татарстанның 29 районы аграриялары язгы кыр эшләренә кереште. Басуларда уҗымнар һәм күпьеллык үләннәр биләгән майданнарга минераль ашлама кертәләр. Бу турыда Республика Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы хәбәр итте. Татарстанда 527 мең гектардан артык майданда уҗымнарны, 350 мең гектарда күпьеллык үләннәрне тукландыру бурычы тора. Моннан тыш Актаныш, Апас, Буа, Биектау, Лаеш һәм Ютазы районнары туфрак тырмаларга кереште. Тулайым алганда язгы кыр эшләренә 98% техника әзір. Бүген 15 апрель татар халык шагыйре Габдулла Тукайны искә алу көне. Шул уңайдан республикада төрле чаралар уздырыла. Көндезге сәгать 11дә шагыйренең каберенә чәчәкләр салу була. Тукайның әдәби музеенда милли моңнар дип исемләнгән концерт көтелә. Сәгать 2дә Бөтен Россия Тукай укулары фәнни конференциясе башланып китә. Конференция барышында Россия һәм төрле төбәкләрдәге әдәбият, тарих мәсьәләләре, әдәби музейларны өйрәнү алымнары турында фикер алышырга җыйналар. Быел Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт бүләгенә 10 кандидат теркәлгән. Алар арасында театр, әдәбият, музыка, сынлы сәнгать өлкәсе вәкилләре, фоторәссамнар бар. Бу көннәрдә Хәзинә милли сәнгать галереясында дәүләт бүләгенә дәгъва итүче сәнгать өлкәсе кандидатлары белән очрашу кичәсе узды. Хәзинә милли сәнгать галереясында тәкъдим ителгән эшләр һәр кайсыда премияга һичшиксез лаеклы. Алар барысы да зур кыйммәткә ия. Киң җәмәгатьчелек, иҗади берлекләр, галимнәр монда чакырыла һәм һәрбер яңгыраган фикер безнең өчен мөһим һәм ул фикерләр дәүләт премиясенең комиссия әгъзаларына ирештерелә һәм эксперт фикер буларак аларга өстәмә бер мәгълүмат булып тора. Үз эшләрен рәссам Рабис Саляхов, фотографлар Рамил Галиев һәм Евгений Канаев тәкъдир итте. Өченче кандидат танылган сынчы Кадим Җәмитов Казанга җыелышка үзе килә алмаган. Үзе булмаса да без аның эшләрен Казанның һәр почмагында күргәнебез бар. Милли китапханә каршындагы Хөррият шуларның берсе. Берсеннән-берсе көчле номинантлар. Рәссам Рабис Саляхов үзенең рәсемнәрендә милли көйне сурәтли алган. Ул яшьләргә кызык та булсын, менә теге үзләренең гаджетларында карарлык булсын дигән. Шул картиналарны җырлары белән, сүзләре белән бергә кушып, шул электрон вариантында эшләргә була мөмкинлек бар кебек минемчә. Потому что ул җырга багышлап эшләнгән. Бу бит иллюстрация түгел, багышлама, җырларга багышлау. Премия лауреатлары һәр елны 26 апрель көнне игълан ителә һәм 30 августта бүләкләнә. 2023 елдан Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе күләме 2 тапкыр, һәр берсе 500 мең сумнан 1 миллион сумга кадәр арттырылды. Миләүшә Мусина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бөек шагыйребез иҗатына без әле әйләнеп кайтырбыз. Хәзер чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты белән таныштыруны дәвам итәбез. Үзең мактамасаң, сине кемнәр мактасын дигәндәй, Шәһри Казан газетасы үзенең көннән-көн шәпләнүе турында ярып салган. Бирсен Ходай, ләкин безнең телдә шәпләнү түгел, шәбәю диләр бугай. Газетадагы игътибарга лаек язма Татарстанда ел укытучысы булып танылган 30 яшьлек физик укытучысы Радик Хабиров белән әңгәмә.
Мәктәпкә шундый шәп егетләр килә башлаган икән, демәк, киләчәгебез өметсезлек түгел. Шәһри Казандагы тагын бер язманы укымыйча калып булмый. Ул да булса халык шагыйре Ркаил Зәйдулланың иҗатташы, яшьтәше, быел Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә тәкъдим ителгән шагыйрь Ләйс Зөлкарнәй иҗаты турындагы ихлас язма. Аны укыганнан соң язучылар берлеге рәисе белән килешмичә калып булмый. Ләйс Зөлкарнәй, әлбәттә, ул зур бүлеккә лаек. Без көткәннән иртәрәк килеп җиткән яз игенчеләрне һәм бакчачыларны эшкә җикте. Ватан Татарстан газетасының атналык саны көрәк тотып кулларга дигән язма белән башланган. Журналист замана кешесенең кытыгына тияргә теләптер инде. Быел язгы бакча эшләре күпмегә төшәргә мөмкин. Галош киеп бакчага чыкканчы нәрсәгә игътибар итәргә дигән сорауларны алга чыгарып биргән. Язмада сүз башлыша шул без үстерергә күнеккән бәрәңге турында бара. Мәшәкате дә, расходы да күп дип, аны хәзер авылларда буразны санап кына утырта башладылар бит инде. Ләкин аз гына утыртсаң да, күп итсәң дә, бәрәңге уңыш алуның үзенең серләре бар шул. Менә шулар хакында тәфсилләп язылган бу язмада. Тормыштан калышмый дип яшәп яшәүче адәм баласының үзен алдан ниләр көткәнен белергә атлыгып торуын аңларга да була кебек. Газета журналисты багучыга барып башына бәла алган берәүнең тарихын сөйләп күрсәткән һәм психологның ни өчен андый күрәзәчләргә йөрергә ярамаганлыгы турындагы аңлатмасын да биргән. Айрым кешеләрне генә түгел, без яшәгән җәмгыятьне алдан ни көтә дигән сорауга җавапны газетаның сәяси күзәтүчесе, шунга ашкан сәяси фаразлар авторы Рәшит Фатхрахманов язмасыннан белеп була. Кешелек җәмгыятен әлдән-әле баш калкытып торган йогышлы ширләр түгел, аларны кеше организмы яраклаша, баласызлык афәте харап итәчәк ди ул. Ләкин Рәшит әфәнде шунда ук бу афәткә каршы торуның сирен дә шишә. Адәм баласының күңелендә һәр вакыт изгелек эшләү нияте булырга тиеш. Бары тик шул хис кенә кешене иминлеген саклап калыр ди автор. Казан утлары журналының апрель санында Татарстандагы телләр комиссиясе ярдәм белән үткәрелгән әдәби конкурста җиңгән халык язучысы Зөлфәт Хәким, Илдус Диндаров һәм Наилә Харисованың берсеннән-берсе мавыктыргычрак әсәрләре урын алган. Укудан һәм фикер йөртүдән аерылмыйча яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Быел Россиядә укытучылар һәм остазлар елы. Республикада да укытучыларга, мөгаллимнәргә багышланган чаралар оештырылып тора. Бу көннәрдә Буа районы мәгариф өлкәсендә зур чара узды. Анда иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы, ел тәрбиячесе, авыл укытучысы номинацияларында җиңүчеләр билгеләнде. Әлеге уңышларга ирешү юллары турында тулырак алдагы язмада. Мәсхүдә ханымның эш көне 35 елдан артык мәктәп кыңгыравыннан башлана. Арча районы кызы педагогия институтын тәмамлагач, аз гына Буаның Янтуган мәктәбендә эшли дә район үзәгенә күчә. Шул чордан Вахитов мәктәбе аның икенче өе кебек була. Укытучы үз фәнен яратып өйрәтә. Үзе дә төрле бәйгеләрдә җиңүләр яулый. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Бөтен Россия бәйгесенең йомгаклау этабында 3нче урын алуы аңа аеруча кадерле. Икенче этапка үттем, анда осталык дәресе һәм сыйныф сәгате күрсәтелде. Һәм шушы көнне инде билгеле булды 3 кешенең 3нче турга үтүе. Шул 3 кеше арасында мин дә бар идем. Мәскүдә Юнусова күп укучыларында туган телгә мәхәббәт тәрбияли алган, күп кенә шәкертләре аның юлыннан киткән. Шуларның берсе Фирания Еремеева. Укытучы булып китүенә Мәскүдә Мәсхутовна дәресләре этәргеч бирде ди ул. Мәскүдә Маскутны мин дә сезнең кебек татар теле һәм әдәбияты укытучысы булырга телим диеп, анарга ярып йөреп, хәтта аның олимпиадаларга әзерләнү өчен өенә дә барып әзерләнә идем. Иң яхшы авыл укытучысы номинациясында җиңүче Ләйсән Гыймадиева биология, география фәннәрен укыта. Ул 24 ел Иске Сууксу мәктәбендә эшли. Максатчан, үҗәт, үз фәнен тирәнтен белүче укытучы бәйгеләрдә катнашуны һөнәри үсүгә этәргеч дип саный. Дәрес күрсәттем Казанга, татар гимназиясына бардык без 18нче лицейга. Менә анда барып дәрес бирдем, минем дәресемне бик ниттеләр, дәрес мактадылар. Шәһәрнең АБВГД балалар бакчасы тәрбиячесе Лилия Әбелханова өчен дә бу ел истә калырлык. Ул хәзер республиканың иң яхшы тәрбиячеләре сафында. Дети, они ведь непредсказуемы, они интересны. Балалар белән эшләү бик кызык. Мин тормышымны алардан башка күз алдыма да китерә алмыйм. Шул рәвешле Буаның мәгариф оешмаларында республиканың иң көчле педагоглары эшли дип сөенеп әйтеп була. Алия Галиуллина, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.
Безнең Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе игълан иткән Балалар илне ясый конкурсына старт бирелүгә бүген нәкъ 1 ай. Быел конкурс гаилә, фәнни-технологик үсеш елына, юлларда иминлек, шулай ук ватаныбызны саклаучыларга багышланган. Республиканың барлык районнарыннан да укучылар бәйгедә бик теләп катнаша. Әйтик, Әлмәттә махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм темасы иң популяр булды. Конкурска танылган рәссамнар, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Мәгариф һәм фән министрлыгы, юл хәрәкәте иминлеге вәкилләре йомгак ясый, бүләкләү тантанасы Россия көнендә 12 июньдә уза. Балкыш фестивале оешканнан бирле анда чыгыш ясаучылар саны 100 меңнән артып киткән. Фестиваль 8нче тапкыр уза һәм 2 елга бер үткәрелә. Шуңа ул быел биек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Яшьләре өлкән булса да, күңелләре яшь сәхнә ветераннары белән Мөршидә Җиһан аралашып кайтты. Bir яшьлектә, bir картлыкта дигән девиз белән яши монда үзешчән артистлар. Алар әле репетиция гына ясый, тиздән сәхнәдә кыздырачак. Балкыш хәрәкәтенә бер кушылсаң аерылып була торган түгел ди ел сайын катнашучылар. Истәвенә нигезләмәдә чикләүләр юк диярлек. Бер генә шарт – лаеклы ялда булу. Яшьләрне дә көнләштереп, терекемеш кебек чәчрәп торган Венера әбигә 11 майда 87 яшь тула. Жирим уже 25 ел шушында дуслык ансамбльга, анда нәрсәләр генә җырламадык без, нәрсәләр генә биймәдек, баягына выступать итмәдек. Сәйдәш мәдәни үзәгендә чыгыш ясаучылар беренче иләктән иләнгән. Хәзер икенче баскыч аша узу өчен сәхнәдә ут уйната. Балкышның төп артистлары узган гасыр чыныктырган буын вәкилләре. Иң өлкәненә 98 яшь дип белдерде фестивальне оештыручыларның берсе Хәбир Иштирәков. Фестиваль положениесе буенча, нигезләмәсе буенча, анда ансамбльдә, хорында уртача образцовлыгы пенсия возрасты барга тиеш. Но безнең пенсия возрасты, без калдырдык элекке пенсионный возрастка таянып. 55 яшь хатын-кызлар ансамбль хоры өчен, 60 яшь инде ирләр өчен. Дилара Галиева яшьтән җырларга ярата. Казанның мәдәният йорты каршында эшләгән түгәрәкләргә йөргән. Әмма конкурс сәхнәсе аеруча таләпчән. Biraz дулкынландырды. Бик күңелле фестиваль, бик тә охшады. Кайчандыр Люция Хасанованың кружогына сольный пениега йөргән идем. Җырчыга баянчы буларак уйнаган Васил Гарифуллинга жюри бәя бирми, югыйсә шәп сыздыра. Гомумән, аккомпаниаторлар аерым бәяләнми. Димәк, 2нче елга Казан Федераль университеты данын яклап аерым катнашырга кирәк. Быел беренче тапкыр катнашам, бу инде үзенә күрә өлкәнәю билгеседер. Ләкин үзешчән сәнгатьтә беренче тапкыр түгел, яшьтән катнашып килгән һәм монда фестивальдә катнашучыларның күбесе алар үзешчән сәнгатьтә катнашканнар. Яшьтән, кемдер хәтта профессиональ дәрәҗәдә. Шуңа күрә менә бу шөгыльләрне югалтмыйча алга таба дәвам итеп, үзләренең яшьлекләрен узайталар дип уйлыйм мин. Бу инде үзенә күрә безнең яшьлекне узайту. Яшьлеген озынайтып чыгыш ясаучылар арасында лириклар гына түгел, физиклар да бар. Сегодня мы Балкыш сәхнәсендә чыгыш ясарга ныклы әзерлек белән зур җаваплылык тыеп килдек. Конкурсны оештыручыларга бик рәхмәтлебез. Фән кешеләренә дә зур сәхнәдә чыгыш ясарга мөмкинлек бирәләр. И очень много талантливых людей. Репетиция вакытында ук катнашучыларның сәләтләренә сокландык. Без фәнгә дә, сәнгатькә дә гашыйк кешеләр. Конкурста катнашу өчен Булат Акуджаваның җырын сайладык. Аның тууына быел 100 ел тула. Башкарылган җырларның күбесе патриотик рухта, аерым җыр итеп тә попури буларак та тәкъдим ителде. Вставай, страна огромная, вставай на сметный бой. Все-таки идет СВО. Минем якыннарым арасында 4 кеше махсус хәрби операциядә катнаша. Җырларны аларга багышлап сайладым. Барлык солдатларның исән-сау әйләнеп кайтуларын телим. Балкыш фестивалендә быел театральләштерелгән тамаша юнәлешендәге яңа номинация кертелде. Ул һәр халыкның фольклор хәзинәсен барлауны күздә тота.
Чынлап та бу безнең республика өчен искиткеч зур байлык мондый фестивальнең булуы. Ул башка җирдә мондый бардырмы, юктырмы? Менә безнең бүгенге 8нче фестивалебез. Менә мин карыйм да гаҗәпләнәм. 70-гә, 80-гә җиткән кешеләр шундый матур тавышлар белән җырлыйлар. Biz Dervişler Bistesi'nin medeniyet yurtundan Güller Tatar Halk Jır Ansambli kildik. Her bir jırımız bizim şatlık getirsin, bakıt getirsin, jırdığa bulup yankırasın edip aytası kiler. Aralarında халык артисты булырдайлары да бар. Вакытында һөнәр итеп иҗат юлын сайлама укымашаулаган дип бәя бирүчеләр. Biz bütün республикабыздагы hürriyetне әйләнеп чыктык. Гаҗәеп дәрәҗәдә халыкның шушы милли мыңыбызны саклап калу, инструменталь әсәрләр һәм башка костюмнарны алыйкмы. Ул уен коралларында уйнауларның ансамбльләр, хорлар гаҗәеп дәрәҗәдә. Елына 23 мең өлкән кешенең сәләтен күрсәтергә мөмкинлек биргән гаҗәеп фестиваль Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, район хакимиятләре, министрлыклар һәм ведомстволар ярдәме белән оештырыла. Күңелләре белән яшь булучыларны бүләкләү тантанасы 25 апрельдә филармония концертлар залында уза. Иң яхшы номерлардан төзелгән гала-концерт та быел берничә булуы ихтимал, чөнки картаерга ашыкмаган сәләтле үзешчәннәр фестивальдә елдан-ел күбрәк катнаша. Мөршидә Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Шыгарлышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Бу атнада Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди мәдәни чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлыйк. 16 апрель көнне Камал театрында Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рәзил Валиевны искә алу кичәсе узачак. Шулай ук биредә Шимбә, Зәңгәр шәл, якшәмбе килмешәк спектакльләре уйналуы көтелә. Саксофон музыкаль уен коралының тарихы белән якынрак танышасыгыз килсә, Шәрик клубына рәхим итегез. Биредә сез саксофон яңгырашында төрле музыкаль әсәрләр ишетерсез. Тинчурин театры ял көннәрендә җыр бию белән сугарылган комедияга чакыра. 20 апрель көнне кияүләр, 21 апрель Яратам бетте китте спектакльләр уйналуы көтелә. 16 апрель көнне Әкият театрында экскурсия булуы көтелә. Бирегә рәхим итегез. Әлмәт театры җомга көнне халыкчан юмор, хисләр сафлыгы белән сугарылган яшь йөрәкләр дип исемләнгән комедияга чакыра. Шулай ук биредә Шимбә Микулай спектакле уйналуы көтелә. Тәртип радиосының туган көн концертына рәхим итегез. Гаиләгез белән килеп кабатланмас моңлы җырлар тыңлап, рәхәтләнеп ял итәргә чакырабыз. 31 майга кадәр Ислам мәдәнияте музеенда үзгәрешләр чоры мәдрәсәсе күргәзмәсе дәвам итә. Экспозиция Казан Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына һәм аңа нигез салучы, җәмәгать һәм дин эшлеклесе, педагог Галимҗан Барудинның 165 еллыгына багышланган. 21 апрельгә кадәр Хәзинә милли сәнгать галереясында Надия Миннәхмәтованың Кышлар һәм йолдызлар күргәзмәсе дәвам итә. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Апрель айы Тукай, шигърият, туган тел айы. Бийек шагыйребезнең гомере кыска булса да, ул бик бай иҗади мирас калдырган. Аның үлмәс әсәрләре безнең горурлыгыбыз. Габдулла Тукайның иҗат юлы белән Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Габдулла Тукай 1886 елның 14 апрелендә яңа стиль буенча 26 апрельдә Казан губернасының Кушлагуч авылында мулла гаиләсендә туа. Ул 5 айлык чакта әтисе Мөхәммәд Гариф хәзрәт нибары 4 яшендә булганда әнисе Биби Мәмдүдә дөнья куялар. 1892-95 елларда Габдулла Кырлайда Сәгъди агай гаиләсендә яши. Авыл мәдрәсәсенә сабакка йөри. Күп еллар узганнан соң ул Кырлай авылы минем дөньяга иң элек
күзем ачылган урыным дип искә ала. 1895 елда әтисе ягыннан апасы Газизә һәм җизнәсе Галиәскәр Госмановлар Абдулланы үз яннарына Җаек, Уральск шәһәренә алдыралар. Анда булачак шагыйрь Мутыгия мәдрәсәсендә укый. Рус классына йөри. Аның катнашында Әл-Гаср әл-Җадид кулъязма журналы чыгарыла. Анда ул үзенең беренче шигырьләрен һәм мәкаләләрен, Крылов мәсьәләләренең һәм башка авторлар әсәрләренең үзе башкарган тәрҗемәләрен урнаштыра. Тукайның беренче әсәрләрендә үк милләт язмышы мәсьәләсе чагылыш таба. Татар җәмгыятен мәгариф һәм мәдәният нигезендә үстерү кирәклеге турындагы фикере милли идеология буларак яңгырый. Шагыйрь иҗатының башлангыч чорында ук сәнгатьле сүзнең әһәмиятенә зур игътибар бирелә. Тукай дин, гыйбадәт, Худайга мәхәббәт темаларына зур игътибар бирә. Аның иҗатында гыйбадәт Худайга ялвару гына түгел, кешенең ичке дөньясын чагылдырган серлелек. 1907 елда Тукай Мутыгия мәдрәсәсеннән чыга. Бу вакытта аның популярлыгы арта. Әсәрләренең стиле һәм теле камилләшә. Яңа формалар һәм алымнар эзләп, ул рус һәм көнбатыш Европа әдәбиятына мөрәҗәгать итә. Пушкин, Лермонтов, Байрон, Гёте, Шиллер шигырьләрен тәрҗемә кыла. Халык сөйләме, фольклор традицияләре белән җитди кызыксына башлый. 1907 елның көзендә Казанга килә. Казанны ул милли мәдәният һәм тарих бишеге дип атый. Анда Тукай Әл-Ислах газетасы тирәсендә тупланган яшьләр белән якыная. Гамәлдә әлеге басманың нәшире һәм мөхәррире язучы Фатих Әмирхан була. 1908-9 елларда Галиәскәр Камал белән берлектә Яшел сатирик журналын чыгара. 1910 елдан Ялт журналында эшли. Чынлыкта аны гомеренең ахырына кадәр җитәкли. 1912 елның август башында Тукай Казанга кайта. Хәтта рәхимсез авыру да аны иҗаттан читләштерә алмый. Бөек татар шагыйре 1913 елның 2 апрелендә яңа стиль буенча 15 апрельдә вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Тукай иҗаты төрки телле әдәбиятлар үсешенә көчле һәм әтрафлы йогынты ясый. Казак, үзбәк, таҗик, Азербайҗан, кыргыз, төркмән һәм чуаш әдәбиятлары классиклары Тукайны үз остазлары дип саныйлар. Шагыйрь образы әдәбиятта, музыкада, сынлы сәнгатьтә чагылыш тапты. Аның шигырьләре һәм поэмалары мотивлары буенча күп санлы яңа сәнгать әсәрләре иҗат ителде. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр көтелә? Чулпан, исәнмесез, матур көннәр. Хәерле көн Татарстан тапшыруының бүгенге чыгарылышында республикабызның Габдулла Тукай премиясына дәгъва кылучы фотожурналист Рамил Гали шәхесе белән якынрак танышырбыз. Серле хәзинә сәхифәсе исә татар хатын-кызларының чәч бизәгече чулпыга багышланыр һәм шулай ук матур җырлар да тамашачы игътибарына тәкъдим итербез. Инде берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Гөлләр тамган карашыңда шык бөртеге булыйм әле. Җанның чәчкәгә тиңләрлек сафлыкка сусаум әле. Карашларың диңгезендә дулкында йөзим әле. Диңгез төбен айкап чыгып, тылсымнар өзим әле. Карашларың офыгында кояштай эрим әле. Йокы саргач күзләреңне төшеңә керим әле. Карашларың аланында кыңгырау булыйм әле. Йөрәгеңнең иң түренә бәрелеп чыңлыйм әле.